Бүген һәркем өчен зур бәйрәм. Бүген һәрбер райондашыбыз ватаныбыз иреге һәм бәйсезлеге өчен көрәшкән җиңүчеләрнең фидакарьлеге һәм батырлыгына баш ия. Поздравляю вас с Великой Победой! Хафиз Сабиров, Василий Булатов, Бакый Рәхимов, Хабибулла Ибраһимов, Гайфетдин Гыйльметдинов, Габдулла Гарифуллин безнең горурлыгыбыз. Дан һәм ихтирам сезгә, хөрмәтле сугыш һәм тыл ветераннары. Һәлак булганнарга мәңгелек дан.